Исәнмесез, biz 10-нчы сыйныф укучылары сезгә татар теленә багышланган проектыбызны тәкъдим итәбез. Безнең гимназиябезнең һәрбер этажында татарча сыйныфлар бар. Укучылар буш вакытларында аларны укып, үзенең рухи дөньясын баеталар. Шулай ук безнең күпчелек кабинетлар күренекле шәхесләргә багышланган. Шулай ук без укучыларыбызга шушы темага кагылган сораулар бирдек. Алина, чит телләрдән телебезгә сүзләр керү уңай күренешме, яисә телебезне бозамы? Миңа калса бу күренеш безнең телебезне бозмый, чөнки без чит телләрдә булган сүзләр өйрәнеп үзебезнең тел байлыгыбызны зурайтабыз. Ләкин миңа калса безгә ул сүзләрне өйрәнгән чакта да үзебезнең телне булмаса кирәк, татар телендә сөйләшергә кирәк. Ул чакта гына ул безнең телебезне бозмый, уңай күренеш булып кала. Әмир, син ничә телдә сөйләшә беләсең? Мин 3 телдә сөйләшә беләм. Инглиз, татар, рус телләре. Шуңа карамастан, иң газиз һәм иң яраткан телем ул татар теле. Юлия Валентиновна, какие татарские слова вы знаете? Добрый день, я знаю достаточно много слов. Это в первую очередь батан, эни, эти, дуани, дуати. Знаю слова халярничек, исамнисис, салям. Все, которые я знаю, надо перечислять. И еще один вопрос. Как думаете, легко ли научиться разговаривать на татарском? Если честно, я с 2009 года нахожусь в Актамыше и не научилась. Слова знаю, но на них их не использую в своей речи. Но мои дети владеют этим, пишут стихотворения. Я вижу, каких высот добились дети в нашей школе на татарском языке, поэтому я думаю, да, можно. Просто не каждому дано, но тем не менее татарскому языку научиться можно. Но нелегко. Спасибо большое. Шуның белән безнең проектыбыз тәмам. Сезгә ошаган дип ышанып калабыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.